Язгы шәшү компаниясының нәтиҗәлелеге һәм темплары техниканың ни дәрәҗәдә сыйфатлы әзерләнүенә бәйле. Республика хуҗалыкларында чәчкечләрне, культиваторларны, тракторларны ремонтлауны, агрегатларны көйләүне дәвам итәләр. Буа игенчеләренең кышкы мәшәкатьләре турында киләсе репортажда. Быел авангард агрофирмасы игенчеләре 30 000 гектарга якын мәйданда сабан культураларын чәчәргә планлаштыра. Шуларның 18 000 гектары бертөкле культуралар. Моннан тыш шикәр чигендере, соя һәм терлекчелек өчен азык культураларын чәчүдә каралган. Бу хуҗалык кырларында узган елның августында төшерелгән кадрлар, комбайннар, йөк машиналары, сәгать механизмы кебек төгәл эшли. Техниканы уракка иң югары инженерлык дәрәҗәсендә әзерләгәнгә шулай. Хәзер техника ремонтлауы тәмамланып килә. Бар эшләр дә җылытылган комплекста башкарыла. Барлык шартлар да бар, запас частьләр җитәрлек. Бартер техникада безнең кул аша уза. Җентекләп тикшерәбез, чистартабыз. Ватык механизмнарны табып көйлибез. Запас частьләр вакытында кайтарыла. Николай Кудряшов фикеренчә, техниканы ничек яхшы итеп көйләсәң, кыр эшләрен уңышлы башкарып чыгуга ышаныч та күбрәк. Монда кимчелекләр була алмый. Техника проходит через наши руки. Нигездә барлык техниканы да үзебез ремонтлыйбыз. Авыррак, күләмлерәк көйләү эшләре булса, махсус сервис бригадасын чакырабыз. Безнең хуҗалык буенча барысы 114 трактор исәпләнешенең 20-се инернасы шуны. Безнең хуҗалык буенча менә 30 000 гектар җир язгы кырыш эшләрендә эшләре башкарырга тиеш. Шулардан 18 000 гектар без бертөкле ашлык үстерәбез. 1,5 гектар шикәр чендере, 1000 гектар ите суе. Язгы кыр эшләрен башкарып чыгу өчен җитәрлек күләмдә ягулык майлау материаллары, 6000 тонна минераль ашлама әзерләнгән инде. Чәчү планы билгеләнгән. Кырларга чыгу төп чәчү эшләренә кадәр планлаштырылган. Язгы кыр эшләрен уңышлы итеп үткәрер өчен безнең барысы да горючий смазочный материал достаточно количество безнең кайтарылган. Запасны тракторларны һәм сельхоз машиналары ремонтларга без 39 миллион сумлык средства уйырга планлаштырган идек. Шуның 35 миллион кайтарылды. Алар бөтенсе тракторларны ремонтлап, менә уже әзерлек дәрәҗәсенә җиткәр өчен бөтенсе кулланылды. Механизаторлар җитәрлек, алар 2 сменада эшләячәк. Алар өчен хезмәт шартлары, хезмәткә түләү шартлары бөтенсе булдырылган. Хуҗалыкта барлык техниканы 1 мартка ремонтлап бетерергә җыеналар. Бер вакытта механизаторларны укытуны да оештырганнар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Илдар Галәүдинов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы.